Шығарылышыбызны Татар халқының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Бүген сүз тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең мөхбир әгъзасы, Татарстан Республикасының фән һәм техник өлкәсендәге дәүләт бүләге лауреаты Альфред Халиков турында. Аның тормышы белән тулырак Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең мөхбир әгъзасы, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт бүләге лауреаты Альфред Хәсән улы Халиков. Фән дөньясында күренекле шәхес. Узган гасырның 60-нчы еллар азагыннан древняя история Среднего Поволжья, татар халкының килеп чыгышы, татарский народ и его предки хезмәтләре, башка авторлар белән берлектә язылган Казань путеводитель, археологические памятники Татарской ССР китаплары басылып чыкканнан соң, аның исеме киң катлам укучыларга да таныла. Үзгәртеп кыру чорында дөнья күргән 500 русских фамилий булгаро-татарского происхождения. Монголы, татары, Золотая Орда и Булгария. Шулай ук татар һәм рус телләрендә нәшер ителгән кем без, болгарлармы, татарлармы китаплары укучылар арасында зур популярлык казана. 1951 елдан әле студент килеш рәсми рәвештә Николай Калининның ярдәмчесе сыйфатында Россия Фәннәр академиясе Казан гыйльми үзәгенең тел, әдәбият һәм тарих институтында эшли башлый. Шуннан бирле лаборант, кече фәнни хезмәткәр, гыйльми секретарь, директор урынбасары, археология бүлеге мөдире, баш фәнни хезмәткәр вазифаларында гомеренең соңгы көннәренә кадәр шушы институтта хезмәт куя. Альфред Халиков үзенең фәнни хезмәтләре белән Урта Идел һәм Урал буеның борынгы тарихын өйрәнүгә гаять зур өлеш кертә. Төрки телле һәм фин-угор халыкларының килеп чыгышы һәм этносәяси тарихы өлкәсендәге зур белгеч буларак таш гасырдан алып 16-нчы йөзгә кадәрге дәвердә җирле халыклар үсешенең гомуми концепциясен эшли. Аның Идел буе Болгар дәүләтенең баш каласын рус ел язмаларында бийек кала дип атала килгән биләрне өйрәнүгә караган хезмәтләре аерым игътибарга лаек. 1974 елдан Идел буе Болгар дәүләте археологиясе буенча мәшһүр белгеч Алексей Петрович Смирновның вафатыннан соң Альфред Хәсән улы Халиков Болгар чоры тарихын өйрәнүчеләренең әйдәманына әверелә. Галимнәр һәм тарихка битараф булмаган күпләр Альфред Халиковның Казан каласына 800 яшь булуны избатлау омтылышын хәтерлиләр булыр. 70-нче еллар уртасында нибары 3-4 кыр сезоны дәвамында тупланган археологик материал ул чакта шәһәрнең төгәл яшен билгеләү өчен җитәрлек түгел дип табыла. Әмма шул кыска гына арада да галим тарафыннан үтә мөһим ачышлар ясала. Аерым алганда Казан ханнары төрбәсе һәм Казан ханнары һәм аксөякләрнең җәсәтләре табыла. Альфред Хәсән улы Халиковның Татарстандагы тарих һәм мәдәният истәлекләрен саклау эшенә, Биләрдә һәм Казан Кремлендә музей саклаулыклар төзүгә, яшь галимнәр әзерләүгә куйган хезмәтләрен дә өстәсәк. Бер үк вакытта галим, педагог, җәмәгать эшлеклесе булган Олпат шәхеснең күп кырлы эшчәнлеге күз алдына тулырак килеп басар. Альфред Хәсән улы Халиков 1994 елның 24 июлендә вафат була. Казан шәһәрендә җирләнә. Казанда һәм Алексеевск районының Биләр авылында аның исемен йөрткән урамнар бар. Казандагы ул яшәгән йортка истәлек тактасы куела.